Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, najma xatlik tag'in bir kichkinagina va'z majlisi yasargan degan taqdim bo'ldi. Nakisha azgina biz shu uroza turында urozaning qay bir fazilatlarini сөйләшеп ketgan edik. Ham bugungi jumada da Ramazanны ничек үткәрергә кирәк, нинди гамәлләр кылырга, күп кылына, шулар турында сөйләшербез. Әмма менә җомга хәтлек аерым бер басым ясыйсы килә. Ураза белән бер рәттән әле безнең тагын бер фазилатлы гамәл бар. Кичәдә зикр иттек, тагын бер зикр итәргә кирәк. Чөнки гел искә төшереп тору ул мөмин мусламаннарга бары тик файдага гына. Чөнки Аллаһ Субханаһу Тәала Куръанда әйтә: "Фазаккир фа инна зикратан фа'ал му'минин" ди. Мөмин мусламаннарның исләренә төшерде. Чөнки мусламаннарның шулай бер әйберне дә берничә тапкыр кабатлар исләренә төшереп тору ди, аларга файда бирә ди. Һәм шушы форсаттан кулланып без инде тагын бер тапкыр искә төшеребез Куръан турында. Әз генә ни өчен Куръан инде? Һәм ни өчен Куръанны укырга кирәк? Куръан укып нинди файдалар алабыз? Һәм иңү максаты ни өчен иде? Шулар турында без сөйләшеп китербез. Кайбер вакыт кешеләр белән сөйләшкәндә менә Аллаһ Тәала Куръанда булай ди, шуны эшләргә куша. Менә Аллаһ Тәала Куръанда менә шушы гамәлдән тыя, шушы бузыклыктан ерак булырга куша дигәч, бигрәк авыр икән дип тә әйтеп куялар. Әмма Аллаһ Субханаһу Тәала әйтә: "Юк. Куръан ди кешеләргә бәхетсез булырга ниндидер авырлыклар кылыр өчен иңелмәде" ди. Аллаһ Субханаһу Тәала ничек әйтте? "Ма анзална алейкал Куръана литашқа" ди Таһа сурасының 2нче аятында. Без Куръанны кешелек дөньясына бәхетсез булсын өчен иңдермәдек ди. Куръанда нинди генә әмер килмәсен, һәм нинди генә тыю килмәсен, моны кеше күтәрә ала. Аллаһ Субханаһу Тәала Куръанда әйтте: "Ла юкаллифуллаху нафсан илля уз'аха" ди. Куръанда бернинди дә кеше күтәрә алмаслык, кеше эшли алмый торган бернинди гамәл дә юк. Кеше Аллаһ Тәала әйтте икән, берәр гамәл эшләргә кирәк дип, димәк, аны кеше эшли ала. Аллаһ Тәала тыйды икән берәр харамнан, берәр бузыклык гамәлдән, димәк, аны кеше тыйыла ала. Куръан иңелде безгә, менә без эшли ала торган гамәлләр белән. Biz бәхетсез булсын өчен, безгә ниндидер авырлык тудырыр өчен түгел. Икенче, менә һәр кешенең бит инде туры юлдан, дөрес юлдан яшисе килә, шулай бит. Чөнки ул белә, әгәр дә дөрес итеп яши икән, ул бәхеттә булачак. Аның күңеленә тынычлык иңәчәк. Ахыргы чиктә ул хәерле нәтиҗәгә ирешеп, уңышка ирешәчәк. Менә шушы туры юлны табырга да, хаклыкны күрсәтүче дә, адашудан саклаучы да шушы илаһи китап, муҗизалы китап, Аллаһ Тәгаләнең Куръаны. Әле башында әйтергә онытканмын, әле искә төште. Куръан дигән сүз Караа, якрау Куръаны. Укылды, укый торган дип тәрҗемә ителә. Икенче мәгънәсендә җыелган дигән мәгънәгә. Ягъни нәрсә җыелган? Монда укыла торган мәгълүмат тупланып җыелган. Монда Аллаһ Тәгаләнең сүрәләре, аятләре һәм ул бер китапта җыелган. Һәм ни өчен җыелган? Кеше укып фикерләр өчен. Һәм фикерләү турында да барып җитербез, әле башладык менә шушы туры юлны күрсәтү дидек бит инде. Аллаһ Субханаһу Тәгалә Куръанда әйтә, Исра сүрәсенең 9нчы аятында: "Инна һазал Куръана яһди лиллати хия aqwam ва юбашширул муъминина аллазина яъмалуна ас-салихати анна лахум аҗран кабира." Дөрестлектә ди шушы Куръан ди
Аллаһы Тәгалә индергән китап. Иң дөрес туры юлны күрсәтүче китапларның берсе. Һәм шушы китапты изгелек кылучы, яхшы игелекле гамәлләр кылучы мөселманнарны җәннәт белән шатландырган китапты. Менә бу китап күрсәтә хакыйкый иң туры юлны. Әгәр дә кеше тормышта дөрес итеп яшисе килә икән, ул мөрәҗәгать итәргә тиеш шушы Куръанга. Һәм менә безнең бит инде тормыш без теләгәнчә генә бармый. Булай бит, төрле бер шума шәкатьләр килә, авырып китәбез. Кайбер вакытта кайбер менә психик тиекме инде җан рухи авыруларны давалап булмый, табиптан табибка, психологтан психологка йөрибез, давалана алмыйбыз. Кайбер ширләр бар, ул безнең менә ички дөнья белән бәйле. Без аны дару ичеп тә давалап булмый, укол кадап та, система куеп та давалап булмый. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә Куръанда әйтә. Куръанның менә шушы тагын бер максаты кешеләргә менә шушындый ширләрдән шифа бирү. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Исра сүрәсенең 82-нче аятында әйтә: "Ва нуназзилу минал Куръани ма хуа шифаъу ва рахматул лил муъминин." Без Куръанда кешеләргә шифа бирүче аятлар индердек. Һәм мөэминнәр өчен монда бик зур рәхмәт ята. Менә кайбер вакыт кеше җинләнә дибез бит инде теге акылы китте дибез. Табибларга баралар, табиблар да инде менә җавап таба алмый, ничек шулай булды соң, ничек моны тынычландырасың ди. Һәм бу кешене шушы Аллаһы Тәгаләнең сүзләре белән эшкәрәсең. Аллаһ Тәгаләнең шушы Куръаны белән. Һәм шуннан торып берничә сеанстан дип берничә эшкәрүдән соң Аллаһның рәхмәте белән бу кешегә шифа бирә. Моның приступлары булмый башлый. Бу инде кисәк кенә төрле хәрәкәтләр ясамый башлый. Уйлар уйламас теләсәң сүзләр әйтүдән тыела башлый. Һәм менә монда инде без күрәбез шушы хакыйкый Аллаһы Тәгаләнең сүзләре белән давалана торган иң мөһим шифаларның берсе булу. Менә рухны, җанны аны давалап булмый. Дарулар белән дә, уколлар белән дә, системалар белән. Җанны менә бу рухны давалап була бары тик Куръан аятларын укып, фикерләп, мәгънәләренә төшенеп, һәм үз-үзеңдә шушы аятлар белән гамәлдә кулланып үзеңне төзәтеп кенә. Шуңа күрә менә кеше әгәр дә ниндидер тынычсызлык таба икән күңелендә, нәрсәдер борчый икән, йоклый алмый анда, төрле начар уй фикерләр килә, бик каты кисәк кенә селкенә башлый, күз тиюе бар, кисәк кенә бер сәбәпсез дә ширли башлый икән. Моңа кайтырга кирәк Куръанга. Үзе укый белмәсә, укый торган кешегә мөрәҗәгать итәргә. Укый белгән сүрәләрне укып, үзен эшкәргә һәм Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Менә бүген көндә бигрәк тә күп менә шушындый җан белән бәйле авырулар. Ул сихер булсынмы, күз тию булсынмы, төрле бузымнар кертү. Аның менә бер давасы шушы Куръан. Аллаһны зикр итеп. Чөнки кеше көнчеләнеп карап куйды икән, күз тиергә мөмкин.
Шулай көнчеләнеп сихер китте икән, тормышы шулай ук бозылып китергә мөмкин. Күңелендә тынычлык бетеп, шушы Коръән укый алмый, мәчеттән ерагая, карарга курка башлый, белергә кирәк, димәк, күңелеңә ниндидер бозыклык уялаган. Моны чыгарып була бары тик шушы шифалы Аллаһы Тәгаләнең сүзләрен укып. Һәм дүртенчесе фикерләр өчен инде. Шушы Аллаһы Тәгаләнең сүзләре. Туры юлны табыр өчен булса, үзебезгә шифа табу өчен булса, һәм өченчесе фикерләп, уйлап, вәгазьләнер өчен. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Китабун анзалнаху илейка мубаракун лиядаббару ва ятазаккару улул албаб." Шушы китапты без сезгә индердек ди, Коръәнне ди, фикерләр өчен һәм акыл ияләре уйланып, вәгазьләнсеннәр өчен ди. Бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, Коръәннең тәрҗемәләре бар. Татар телендә бар, рус телендә бар. Кеше әле гарәпчә укый белми икән, ул тәрҗемәләренә кайтып инде тәрҗемәләрен укып фикерли ала. Нәрсә Аллаһы Тәгалә эшләргә куша, нәрсәдән Аллаһы Тәгалә безне тыя, нәрсә эшләргә чакыра, нинди төп вазифаларыбыз бар. Коръәннең менә бу гарәпчәсен генә уку әле җитми. Менә шушы мәгънәләренә төшенү дә бик мөһим. Чөнки галимнәр әйтә, менә Коръән инде ди 3 максат белән ди. Беренчесе ди гыйбадат кылыр өчен ди. Чөнки беләбез, намаз укыр өчен дә Коръән укырга кирәк. Фатиха сүрәсен һәм башка сүрәләрне. Чөнки Фатиха сүрәсе укылмыйча намаздан китмый, шулай бит. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, һәрбер укылган өчен 10 әҗр савап диде. Нинди генә гыйбадатны алма, Коръән уку кирәк. Беренче максаты шушы Коръән безгә кире Аллаһка якынайыр өчен, савап җыер өчен. Һәм менә икенче максатын галимнәр әйттеләр. Фикерләү, уйлау, мәгънәләренә төшенер өчен. Шушы аятлардан гыйбрәт алып, үрнәк алып, тормышыңны яхшы якка үзгәртер өчен. Шуңа күрә коры уку гына әле җитмәй. Укыган өчен савап алабыз, әлхәмдүлилләһ. Әмма шуның белән бер рәттән менә күпме укыдык, бер бит укыдык икән, безгә тырышырга кирәк мәгънәләрне дә төшенергә. Һәм өченчесе галимнәр әйтте инде, Коръәннең максаты диде гамәл кылу. Аллаһы без укыйбыз, әҗр алабыз. Икенчесе тәрҗемәсен ачып, мәгънәсенә төшенәбез. Нәрсәне Аллаһта эшләргә куша, нәрсәдән тыя. Һәм өченчесе шушы укыганнан соң, аңлаганнан соң инде нәрсәне кушты, шуны эшләргә тырышабыз көчебездән килгәнчә. Фаттакуллаһ мастатa'тум. Булдыр алганча Аллаһтан куркыгыз ди. Булдыр алганча без шушы аятны тормышка ашырырга, тырышырга бурычлыбыз. Һәм галимнәр әйтте, шушы 3 максатны җыйганда гына без Коръәннең хакын биргән булабыз ди. Без күп вакытта тырышабыз гарәпчә укырга өйрәнергә. Әлхәмдүлилләһ, бик яхшы омтылыш. Әмма нишләптер аның мәгънәсенә төшенү, менә нәрсә әйтте, без салкын карыйбыз. Бу кимчелек. Шуңа күрә менә нәрсә укыйбыз, ким дигәндә укыганның татарчасына, русчасына тәрҗемәсен укып белергә лазым булып тора. Кары укугына җитми, Коръәннең тулы хакын үтәр өчен.
Allah subhanahu wa ta'ala нәрсә ди? Афала ятадаббаруна ал-Qur'ан ам ала кулуби aqsaluha ди. Нишләп дисез? Qur'анны укып фикерләмисез, уйламыйсыз ди. Калыпларыгызда йозакмы әллә сезнең ди? Бигрәк тә шушы Рамазан айында ураза тотып бергә Qur'ан укый торган айда. Чөнки ашказаны ризыкны эшкәртү белән мәшгуль булмаган вакытта баш яхшырак эшли. Чөнки галимнәр әйтә, ашказанда ризык булмаганда да кан ашказанына төшми, киресенчә инде башка менә ди. Баш миенә ди. Һәм баш мие эшчәнлеге яхшыра ди. Бигрәк тә Рамазан айында Qur'ан укый торган айда бер бит укыды икән, ачып тәрҗемәсен дә укый. Фикерлик. Һәм ачтырган вакытта нәфис әле ул бәрибер кысылган. Чөнки тук вакытта гына нәфис бузык була. Аның инде көч-куәте була, гынах кылырга да теләге була, эш булганда әле ул бәрибер заифләнә. Аның бик теләге юк артык хәрәкәтләнергә. Һәм шуңа да бигрәк тә файдалы шушы ураза тотканда Qur'ан укып фикерләргә. Моңа салкын карамыйм. Әлхәмдүлилләh, бүген бер бабай әйтә бит, әлхәмдүлилләh, бик нигъмәттә яшибез инде. Күпме китап ди, күпме Qur'ан ди. Без үскән вакытта да менә авылга бер Qur'ан бар иде. Карагыз, бөтен авылга бер Qur'ан ди. Ширатлап алып укыйк ди. Һәм шуң хәтлек сагынып китәйек ди, шушы миңа шират җитүен ди. Ипи телемен тапканга караганда да ди, шушы Qur'ан уку шираты җиткәнен ди сагынып алайык ди. Чөнки юк ул ди. Гадәттә дә шул юк булганда бер кадере була. Күп булганда ул кадерсезләнә. Менә бүген көндә дә сынаулар килә бит, бәлки ул шуның аркасында да киләдер. Менә без шуңгатлык нигъмәткә күмелдек. Без күп кенә нәрсәне әрәм-шәрәм итә башладык. Ул мәҗлесләрдән соңда күп кенә ризыклар чүпкә китә. Ул иелеп тора, шушы күп төрле Qur'аннар, китаплар укылмый. Ул шкаф тулы кием, күбесе киелми. Аны исраф күбәйде, кадере бетте. Менә бу юк булганда, әз булганда ул нәрсә бик кадерле була. Менә шушы бабайның сүзе искә төшә. Бер Qur'ан иде, шират тотыпты, ширатны көтөпте, сагынып алайык ш Qur'анны кулга алып укыр өчен, фикерләр өчен. Бүген көндә менә нинди нигъмәттә яшибез. Күпме Qur'ан бар, күпме тәрҗемә бар. Укыйбызмы? Бик сирәк бит. Әле Рамазан аенда ачып укысак, әлхәмдүлилләh. Һәм тагын бер фазилаты бар. Без һәрберебез бит инде нинди дәрәҗәгә ирешәсе килә. Шулай бит, бүген бит инде успех, как стать успешным, бик каты тренинглар үтә, китаплар языла, шулай бит һәр кешенең ниндидер уңышка ирешәсе килә, нинди дәрәҗә яулыйсы килә. Әмма хакыйкый дәрәҗә ул Аллаһ каршында булган дәрәҗә. Чөнки Аллаһ каршында синең дәрәҗә үстен була икән, ул син бер кайчан да бу дөньяда калдырмый. Кайбер кешеләр сине яратып бетермәскә мөмкин. Артыңнан аларга бер ни начарлык эшләмәсәң дә, сине начар дип сөйләргә мөмкин. Әмма Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәң үстен булса, ул сине бер кайчан да кимхур итмәячәк. Ул сине бәрабәр чыгу юлын бирәчәк. Һәм менә Qur'анда кем Qur'анны укый, фикерли, аның белән яшәргә омтыла, Аллаһ Тәгалә шундый кешенең дәрәҗәсен күтәрермен ди. Менә Муслим җыентыгында килә торган бер хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ярфа'уллаһу бихазал китаб aqwaman ва яд'у al-akharin." Шушы Qur'ан белән ди, Аллаһ Тәгалә кавымнарны, халыкларны күтәрермен ди. Әгәр дә халык, милләт
bir авыл җирлеге, район җирлеге, шәһәр җирлеге шушы Куранны укый, фикерли, мәгънәләренә төшенә, гамәл кыла икән, Аллаһы Тәгалә нәрсә ди? Мин аларны күтәрермен ди. Һәм икенчелешендә нәрсә ди Пәйгамбәр саллаллаһу? Кем инде шушы Куранны калдыра икән ди, киресенчә дәрәҗәләрен төшерермен ди. Менә тарихка кайтсак та, İslam ümmetinin бик көчле чаклары булды. Шулай бит мусульманнарның. Ерак китәсе юк, тарихка кайтсак, безнең җирлектә дә шулай татар милләте дип инде безнең ата-бабалар нинди көчле мәдрәсәләр тотканнар, дүрт тел белгәннәр, бик күп китаплар язганнар, дингә дә якын булганнар. Ни сәбәпле? Шушы Куранга, китапка каты ябышкан өчен, шуның белән гамәл кылып яшәгән өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны күтәргән. İslam ümmetinde карасак, шушы Куранга ябышканча хәтле Аллаһ Тәгаләне күтәрә килгән. Куранны калдыргач, аның белән гамәл кылмый башлагач, диннән ерагайгач, алар инде заифләнгәннәр. Һәм менә бу Аллаһ Тәгалә вәгъдәсе бу дөньяда һәм икенче Җәннәттә дә Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям Абу Давуд җыентында килә торган хәдистә юқали лил-қари Кур'ан укучыга да әйтерләр ди кыямәт көнендә: "Иқра вартиқ", укы һәм күтәрел ди. Җәннәттә без беләбез, җәннәтнең төрле дәрәҗәләре була. Шулай бу дөньяда да бар бит. Факирләр бар, уртача хәлләр бар, байлар бар, бик байлар. Ягъни бу дөньяда да кеше төрле дәрәҗәдә. Һәм җәннәттә дә шулай булачак. Без бит омтылабыз бу дөньяда өскә үрмәләргә, байрак, яхшырак яшәргә. Шулай бит? Һәм безнең мәңгелек тормышыбызда да, икенче дөньябызда да шулай ук төрле дәрәҗәләр булачак. Һәм әйтерләр, Куранны укы диерләр. Һәм күтәрелдерләр. Вараттил кама кунта тураттил фи дөнья. Укы ничек дөньяда укыйң ди? Менә хәзердә шушы Куранны укы. Фәин манзилатука инда ахир ая кунта тaqra'uha. Һәм соңгы тукталышың ди, соңгы укылган аятта ди. Син күпме аят сүрә ятладың? Шуның хәтлекне укып инде син күтәреләчәксең. Һәм шунда туктап калачаксың. Һәм шуңа да күбрәк Кур'ан белгән сайын, күбрәк укыган сайын синең дәрәҗәң өстенрәк булачак кыямәт көнендә. Менә бу безгә бер мотивация, бер этәргеч. Кур'анны күбрәк укырга, күбрәк ятларга. Һәм соңгысын әйтәсе килә инде, вакыт та керә. Тагын бер шушы бөтен сүзне кабатлап, менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Таһа сүрәсенең 123-нче аятында әйтә: Кемде адашуда буласы килмәсә ди, һәм бәхетсез буласы килмәсә ди, Кур'анга ярсın ди. Безнең һәрберебезнең бит рәхәт тормышта яшисебез килә. Һәрберебезнең бәхетле буласыбыз килә, беребезнең дә адашуда буласыбыз килми. فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يُضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Кем шушы хакыйкатькә туры юлга ярсә ди, Кур'ан юлына ди, ул бер качан да адашмаячак ди, һәм бәхетсез булмаячак ди бер качан да ди. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә шушы мөбарәк айда шушы Кур'анны укып, фикерләп, амал кылырга ясын иде. Менә әле хәзер хутбәдә дә сөйләрбез, шушы Рамазан аенда нинди гамәлләр кылырга кирәк, анда шушы безнең бер гамәле Кур'ан уку, анда да зикр итеп китербез. Монда инде әзрәк күбрәк менә иң беренче үземне, аннан соң сезне шушы айда күбрәк Кур'ан укыр өчен, этәрер өчен шушы аятларны, хәдисләрне сөйләнде. Һәм менә бу хәдисләр, аятлар инде бер кулактан киреп икенчесеннән генә чыгып китмәсен ие, кергән килеш калсын ие. Һәм шуның белән инде гамәл кылып, фикерләр төшенеп, ахыр чиктә инде бу дөньяда да сынауларны
үтеп, Аллаһның бер үзенә генә тиңдәшлек кылмыйча гыйбадәт кылып, Пәйгамбәр саллаллаһу кушканнарын үтәп, тыелганнарыннан тыелып, хакыйкый мусульман булып, шушы ла илаха илляллаһ кәлимәсен әйтеп, Аллаһның хузурына күчеп, ике дөньяның бәхетенә ирешеп яшәргә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.